кем жеңесін біздің язучылар съезларында алдан біріншікте біліп болмай. Бүтән сайлаулардан айырмалы боларак. Язучылар берлеге рәисе итеп сайланган Ркаил Зайдулла әле корылтай башланганчы ук үзенең җиңүенә ышанмады. Билгесезлек чөнки соңгы елларда язучылар корылтаенда альтернатива буларак тәкъдим ителгән кандидатлар өстен чыгып килде. Юкка гына әлеге оешманы иң демократик оешма дип атамыйлар. Шуңа да корылтай башланганчы язучыларда төрле фикерләр хөкем сөрде. Бер кулның 3 бармагы белән 4 бармагы белән генә санарга мөмкин. Мин исемнәрен хәзер әйтеп тормыйм, әйеме. Мин үзем күрергә теләр идем, әлбәттә менә әле бит башлангыч кына Разил Исмәгыйль улы Вәлиевне күрергә теләр идем берлек рәисе буларак. Илгиз Зәйниев сезне тәкъдим иткән иде. Мин рәхәтләнеп Илгиз Зәйниевне үзен тәкъдим итәрем, чөнки бик хөрмәт итәм таланты буенча да һәм эшлеклелеге ягыннан да. Әмма дә ләкин ул бүгенге көндә тагын да җаваплырак эштә дип исәплим. Язучылар көне безнең бәйрәм. Татарстан язучылар берлеге корылтайы узган елда ук узарга тиеш иде, ләкин коронавирус таралу сәбәпле аны быелга күчерделәр. Шунысын әйтергә кирәк. Пандемия дип язучыларны бер залга гына җыя алмадылар. Чаллы, Әлмәт бүлеге үз шәһәрләрендә видеоконференция аша карады. Шулай ук Zoom ашада катнашучылар булды. Бу бәхәсләр дә уятты. Барлыгы 230 делегат. Корылтай башланды, иң элек арабыздан киткән язучыларны искә алдылар. Соңгы 5 елда 46 каләм әһле бакыйлыкка күчкән. Соңгы 5 елда Татарстан язучылар берлеге белән язучы Данил Салихов идарә итте. Бу вакыт эчендә оешма дәүләттән 66 миллион сум акча алган. Инде элекке рәис сүзләренчә, язучылар татар телен сәяси яктан да якларга тырышкан. Дәүләт теле булган татар теленең хәленә дә йогынты ясамый калмаган. Татарстан язучылар берлеге килеп туган бу проблемага ризасызлык белдереп, әдипләр исеменнән Россия президенты Владимир Путинга хат юллады. Бер төркем каләмдәшләребез Россия язучыларына да мөрәҗәгать итте. Ләкин без аңлыйбыз, татар телен саклау ул беренче чиратта татарның бурычы. Гомумән, корылтайда нинди мәсьәлә генә тавышка куелмасын, һәр даим бәхәс чыга торды. Залдан тавышлар яңгырады. Хәтта мәдәният министры да шелтә биргәндәй тәнкыйть белдерде. Соңгы вакытта матбугатта, социаль челтәрләрдә Татарстан язучылар берлеге тирәсендә алып барылган шау-шу безне хафага сала. Ул айрым бер шәхесләргә генә кагылмый, бәлки татар язучысының, татар әдәби сүзенең абруен төшерә. Әгәр дә Ркаил Зәйдулла килми икән, җитәкләми икән берлекне, безнең берлек тагын да менә шулай принт үстәлдә түбән төшәчәк. Инде рәис сайлауга килсәк, күпчелек язучы һәм дәүләт советы депутаты Ркаил Зәйдулла һәм Татарстан язучылар берлеге рәисе урынбасары булып эшләгән Рамис Әймәт кандидатурасын тәкъдим итте. Шулай ук Рафис Корбан белән Вахит Имамовны күрсәттеләр, ләкин алар үз кандидатурасыннан баш тартты. Мин үз кандидатурамны кирә алам. Сезгә уңышлар бергә эшләргә язсын. Ркаил Зәйдулланы язучылар гына түгел, хакимият та алга сөрде. Дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов аны кыю дип атады. Россия Россия конституцияның үзгәрешкә тотынган тавышлары каршы тавышлар. Моның өчен никадәр кыюлык кирәк. Бер төркем язучы хакимиятны Татарстан язучылар берлеге эшенә тыкшынуда гаепләде һәм Рамис Әймәткә тавыш бирергә чакырды. Хакимият арбасында рәис булырга җыена. Рамис артында бары тик безгә. Бер кеме дә юк. Депутат мандаты да юк. Ркаилда бик авыр булачак язучылар белән эшләргә. Бик авыр, холкы дуаманырак дидипне, әлбәттә таланты бар, әмма ләкин халык белән эшләргә Ркаилда бик авыр булачак. Бәхәстән соң язучылар берлеген 10 ел җитәкләгән Ринат Мөхәммәдиев трибунага чыгып, Ркаил Зәйдулла парламентта Туфан Миңнуллин алыштырырдай шәхес дип аның кандидатурасын яклады. Туфанга бик кешниләр булганын хәтерлисез. Тел турындагы мәсьәләне хәл иткәндә бер кеше авыз ачып сүз әйтмәде. Һәм шуңа күрә Татарстан мәктәпләренә дөньяда булмаган хәл татар теле дәресләренә прокурорлар барып керә башлады. Мин Ркаил Зәйдулланы сайларга кирәк дип саныйм. Яратабызмы, юкмы? Безгә рәис кирәк. Безгә милләтебезне сакларга, республикабызны сакларга һәм туган телебезне якларга кирәк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шул рәвешле Ркаил Зәйдулла белән Рамис Әймәт кандидатурасы яшерен төстә тавыш бирүгә куелды. Zoom аша караучылар сайлауда катнашмады. Кем генә килсә дә, Ркаил буламы, Рамис буламы, минемчә,
оңай якка өзгәрәчәк, Алла бирсә. Язучы халкы ешрак бүтүндө илә утыра, бәлки әзрәк теге бар чыгарып алырга кирәктер. Инде әйтелмәгән фикерләрне әйтәсе киләдер һәрберсенең. Шул ук сайланган кандидат барыбер шул ук дәүләткә барачак бит инде. Кем генә булмасын. Комиссия санады. Нәтиҗәдә Зәйдулла 122, Аймәт 74 тавыш җыйды. Ләкин Рамис Әймәт бу саннар белән килешмәде. Безнең сайлауда катнашты 191 кеше. Кворум 217. Съездның башыннан азагына кадәр без уставны бозып, кыскасы бу сайлау дөрес түгел. Яңадан әйтәм, Рамис, син бит хөрмәт итүне кеше. Син җиңгән булсаң, кворум булган булыр, ялаягы кирәк миңа. Алар тавышта катнашмасалар да, съездда катнаштылар, зондагылар. Димәк, кворум бар иде. Шуңа күрә бу очракта кворум юк дигән әйбер, Рамис Таябыч дөрес түгел бу очракта күтәрмәскә иде бу вопросны. Яра, хөрмәтле делегатлар. Бәхәс өстенә бәхәс, ахыр чиктә Корылтай Рыфкаил Зәйдулланы рәис итеп таныды. Рыфкаил Зәйдулланы ихлас күңелдән котлыйбыз. Җиңелсәң трагедия түгел, җиңсәң зур тантана түгел. Без бер-беребезгә дошманнар түгел. Киләсе 4 елда Рыфкаил Зәйдуллага 300-дән артык язучы белән эшләргә туры киләчәк. Проблемалар күп. Язучы драматург Зөлфәт Хәким оешма яңарырга тиеш дип саный. Сүз уңаеннан ул беренче тапкыр берлекнең Корылтаенда катнаша. Читтән күзәтеп яшәгән кеше буларак, миңа ничектер башкача булырга тиеш һәм башкача эшләргә, башкача яшәргә тиеш. Язучылар берлеге дигән бер ниндидер бер уем бар. Ләкин мин ничек структурасын мин үзем үз башымнан чыгарып әйтә алмыйм. Мин аны әйтә алмыйм ничек булырга тиеш. Ләкин менә моңарчы булган кебек булырга тиеш түгел. Бер-беребездән гаепләүдән туктарга кирәк. Бу безгә файдага түгел. Бу хәзер 90-нчы еллар түгел. Хәзер без бер-беребезне яманлап, бер-беребездән гаеп эзли башласак, ул татар халкының душманнарының тегермәннән сухый була. Кичкенә генә авылларга бар син хәзер. Соф татар авылы. Су буенда булсын, мәктәптән балалар кайтып килсен, папа, мама дип сөйләшәләр, русча сөйләшәләр. Мәктәпләрне татарлаштырмыйбыз икән. Берничә елдан безнең татар язучылары китапларын Татарстан дәүләт музеена куячаклар. Biz dürüstünü etkende reis saylağı bile artık mavukta. Biz Tataristan Yazıcılar Birliği'nin stratejisini kabul ettirge tiyişidik bugün. Tatar yazıcıları koya baralar. Tatar yazıcılarının eserlerinin okusu bulaşak mı? Mektepler yok iken kimge gerek bulaşak bu edebiyat. Biz şuşularını söyleşirge tiyişidik bugün. Bir paraganda külke, bir ikinci paraganda kızganız. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.